Dünyada kitaptan başka yaşау mümkün түгел. Biz kitaplar aşa turmuşni öğrenəbiz, bilim alabız. Alarda bik көп akıl xəzinəsi toplanğan. Ул xəzinəni bir nindi kompüterda, televizorda alıştıra almay. Jırçılarыбыз minим белән килешәме? Нинди kitaplar укыйлар икән? Әйдәгез, ачыклыйк. Эфирда топ клип тапшыруы һәм аның яңа алып баручысы мин Рената Тей. Bir җырчыбызны озатыр вакыт килеп җитте. Кем белән саубуллашабыз икән? Әйдәгез, карыйк. Мин Американы якты йөзле, татлы сүзле, бигрәк хисле, иреннәре ымсындыра, яңа пешкән шия төсле. Кызыл шияме, кызыл шия, күңелгә яме сине сөя. Хыялыйлар булам инде, кызыл шия дия. Кызыл шияме, кызыл шия, күңелгә яме сине сөя. Хыялыйлар булам инде, кызыл шия дия. Алкышларга әзерләнеп торыгыз. Телеэкраннарыбызда премьера. Hislәrim буран, юлларымда тыман, yıllar каплый үткән гомерне. Уйлыйм үткәннәрне, беләм килмәвеңне, йөрәк көтә һаман үзеңне. Карлы яңгыр ява, сагышларга сала, ялгызлыкта калган җанымны. Табигатта акшал ябына, әмин ялгыз бәгърем, килде гомер көзем, сары яфрак җәйде юлыма. Карлы яңгыр ява, сагышларга сала, ялгызлыкта калган җанымны. Үзә бәгыремне, телә йөрәгемне, Sigan yarımı. Hislerim buran, yollarımda tıman, yıllar kaplay ütken gümürünü. Uylıyım ütkenlerini, bilem kilmevini, yürek küte haman üzünni. Karlı yağmur yava, sağışlarga sala, yalgızlıkta kalan canımni. Karlı yağmur yava, sağışlarga sala, yalgızlıkta kalan canımni. Zəbəği
sügen yarımны. Гомумән китаплар укырга яратам диркә. Психология белән бәйле темаларга булган китаплар өйдәге киштәләрдә күп урын алып тора. Фәлсәфи сораулар күтәрелгән китаплар да әз түгел. Шулай кызыклы әдәби дә бар. Татарча һәм русча язылган әсәрләрне чиратлаштырырга тырышам. Әлеге көннәрдә Шантарам, Теңгары китапларын укыйм дип әйтте җырчыбыз. Яраткан җырчың өчен тавыш бирергә өлгермәдеңме? Борчылма. Безнең сайт синең өчен тәүлек буе эшли. Кер, кара һәм яраткан җырчың өчен тавыш бир. Алар һич шиксез көтә. Җилләр исә суларга кояшны аялыштыра.
Кайдандырған әлем түрінен Йылдыз нұры ағып тұрам Бұлытлар келе, бұлытлар кете Тыманлы yollar adaştıra Үміт йылдызы yoқталығынан Көңіл түрімді балық қыштыра Венера Шамиева хатын-кыз балалар психологиясы турында язылган китапларга үстінлік бирә. Хәзер Гордон Ньюфилдның «Не упускайте своих детей» китабын укый. Китап укудан башка тормышын күз алдына да китерә алмый. Китап укырга вакытым юк дигән кешеләргә вакытның хуҗалары без үзебез йоклар алдыннан 15 минут булса да укырга киңәш итәм ди ул. Венераның киңәше белән без дә килешәбез һәм биредә үзен көтеп калабыз. Аш булудан яки тәрбияләп үстерү мәшәкатеннән куркып, балаларыгызны үтермәгез. Сезне дә, балаларыгызны да без ризыкландырабыз. Коръән. Һәр нәрсәнең үз вакыты җирдә. Барысы да Ходай каршында. Аллаһдан изге бүләк булыр. Җан ярала йөрәк астында. Һәр сабый үз бәхете белән аяк баса тормыш таңына.
sebepten tıra ağırtırmış. Yazmışlarını şikli yalgışlar. Saklana kur zinhar zur yalgışlar. Senin kolda yana yazmış bar. Her bir sabı yüz bəxti bilen. Ayak basa durmuş tağına. Tular sabıyının ömrünü izlen. Ömrünü şuylar kırtmaz yanına. İlahi nur iner күңелеңә. Сабыйыңны алгач кулыңа. Изге фәрештәләр фатихасын. Саклар сезне гомер буена. Һәр бер сабый yüz bəxti bilen. Ayak basa durmuş tağına. Tular sabıyının ömrünü izlen. Yalgış uylar kırtmaz yanına. Her bir sabı yüz bəxti bilen. Ayak basa durmuş tağına. Tular sabıyının ömrünü izlen. Yalgış uylar kırtmaz yanına. Yalgış uylar kırtmaz yanına. Sizni de, balalarınızı da biz rızıklandırırız. Артур Исламов китапларсыз яши алмый. 1-2 минут буш вакыты килеп чыга икән, ул шунда укырга керешә. Иң яратканнары ул Кайнов мост, Иностранка һәм Чемодан. Лайыклы әсәрләр, лайыклы баскычны Артурга тапшырабыз. Karangı düşlerini darata, ufukta kızarıp dağıta. Yıklama batarım sağına vatanı. Biz mında şi түгел bu жерде. Тұрып шық йоқыңнан торайда. Шақыра бізді дан татарым торайда. Ярсу yürek bizning tanda, şiksiz kuvvet bizning jonda. Tarix ağa bizning qonda. Battar olga, olga, olga. Yarsu yürek bizning tanda, şiksiz kuvvet bizning jonda. Tarix ağa bizning qonda. Battar olga, olga, olga. Quyoshning batırlıq nurlari, Tatarning tarixiy yo'llari. Biz suvda ham jilda, biz esa bu yerda. Biz mında şi түгел bu жерде. Әлемең тибрәлсен күкләрдә.
Şakırrak kileşer tatarın tarayda Yarsu yürek bizning tanda Cheksiz quvvat bizning shonda Tarix ola bizning qonda Qattar olg'a, olg'a, olg'a Yarsu yürek bizning tanda Cheksiz quvvat bizning shonda Tarix ola bizning qonda Qattar olg'a, olg'a, olg'a Yarsu yürek bizning tanda Cheksiz quvvat bizning shonda Tarix ola bizning qonda Qattar olg'a, olg'a, olg'a Yarsu yürek bizning tanda Cheksiz quvvat bizning shonda Tarix ola bizning qonda Qattar olg'a, olg'a, olg'a Olg'a, qattar olg'a Olg'a, qattar olg'a Yarsu yürek bizning tanda Cheksiz quvvat bizning shonda Tarix ola bizning qonda Qattar olg'a, olg'a, olg'a Yarsu yürek bizning tanda Cheksiz quvvat bizning shonda Tarix ola bizning qonda Qattar olg'a, olg'a, olg'a Татьяна Ефремова «Мин китаплар укырга яратам, айрыша юлда барганда». Артистларның тормышы безнең тормыш, яртылаш юлда уза. Күптән түгел генә Анна Каренина романын укый башладым. Бик ошый ди ул. Әйдәгез, Татьянаның клибына да күз салыйк. Gülüm akşanın şeşkeleri Gözlerimde sihirli Ezlim davalmim Yürekten seçitli Seydüresen, giydüresen Seydüresen, giydüresen Utan alıp, suya salıp Hislerimde sünülür Yol tapdı bırağına Yüreğimiz gelene Bari sen deyip gene Seydüresen, giydüresen Seydüresen, giydüresen Utan alıp, suya salıp
Алиеваның қолына қызыклы китап эләкте исә, төннәрен дә йокламыйча укырга мөмкин. Шулайда юмор жанрлы китапларны аеруча рәхәтләнеп укый икән. Әйдәгез сүзне үзенә тапшырып, клибын да карап китик. Бүген ул алдагы позицияда. Мин синең сүрәтеңне хыялда тудырдым. Йөрәктән ут алып шифалы төнердем. Карашың чакырды еракка. Мизгелем жетерме ызакка. Кетмә хыял, кетмә тағыларым. Язмышында неге табылмады. Кетмә хыял, кетмә тағыларым. Язмышында неге табылмады. Сен мине көттермә, килеп чык юлыма. Шулкадәр сусадым насылна җылыңа. Яратам диярмен каршыңа йөгереп. Яшәрбез бар булып бәхеткә төренеп. Кетмә хыял, кетмә табыларым. Язмышымда неге табылмады. Кетмә хыял, кетмә табыларым. Язмышымда неге табылмады. Кетмә хыял, кетмә табыларым. Язмышымда неге табылмады. Алина Шәрипҗанова да китаплар бик ярата. Ләкин шәй ясап креслога утырып рәхәтләнеп укырга вакыты юк. Шуңа ул машинада барган вакытта аудио китаплар тыңлый. Шулай да китап тотып укуга аудио китаплар якын да тормый ди ул.
Алинә күбрәк композиторлар аларның тормышлары турында укырга ярата. Кәефе булса, юмор жанрындагы әсәрләрдән дә баш тартмый. Алинә, без сине бирегә чакырабыз һәм алдагы баскычны тапшырабыз. Кайын урманы артынан Кояш калкафыкта И Аллахым яздырмашы балаларына İgilikli ballah diləsən Üzün күрсәтүрін ақны Әти, әми, әби бабалардан Жәлләмәсін бүләкні Анастасия Макарова үз изоляция вакытындагы кебек китапларга өстенлек бирә алмый. Шулай да әкрен генә Элеонор Партерның Полианна әсәрен укып килә һәм караучыларга да киңәш итә. Бик тирән мәгънәле тарих бер кемне дә битараф калдырмаячак ди ул. Китапның исемен язып куйдык, димәк, Анастасияны бирегә чакырабыз.
Senin gözler yaşlı. Men yılmaysam sen de gülesin. Sen bit eni öz özüne unutup boğalam deyip yaşay bilesin. Men quyosh balqay sening ko'zlarda kelaniyim har shoqda yasam kunlarim yo'qdi tunlarim yo'qdi seni yashaganga sen uqayashim seni yashaganga sen uqayashim. Canıma özüm sığmaz şokta. Senin kaşağına sığınam. Dünyamı enlerimle basar. Senin yalan eni quyosh balqay sening ko'zlarda kelaniyim har shoqda yasam kunlarim yo'qdi tunlarim yo'qdi seni yashaganga sen uqayashim seni yashaganga sen Can çığlasam para senden alam. Salqın şeyler qarşı eserler. En zor baxt agar menga qara sen aniyim kabi desinler. Men quyosh balqay sening ko'zlarda kelaniyim har shoqda yasam kunlarim yo'qdi tunlarim yo'qdi sen yashaganga sen uqayashim sen yashaganga sen men quyosh balqay sening ko'zlarda kelaniyim har shoqda yasam kunlarim yo'qdi tunlarim yo'qdi sen yashaganga sen uqayashim sen yashaganga sen uqayashim. Кем укымый, шул бер нәрсә турында да уйламый. Білім алуның ең яхшы юлы уку. Тиеннәрдән сумнар җыелгандай, укылган бөртекләрдән білім туплана. Экраннарыбызда тагын бер психология жанрында булган китаплар укырга яратучы җырчыбыз Эльмира Нагимова. Бүген ул яндырма җыры белән алдагы баскычта урнаша. Гүлназ, сәлем. Туган көнең белән сине. Сәлам, рәхмәт кызлар. Сез бүген киләсездер бит? Әлбәттә киләбез. Адресыңны җибәр. Күзләрең тулы сер синең, йылмаясың син белеп, яндырасың йөрәгемне карашың үтә телеп. Күзләрең тулы сер синең, йылмаясың син
түзгені біліп, яндырасың ерегімні қорашың өтәтіліп. Яндырма ереккейіні, үзмелі өзегіміні, өзім гіне білім нешек, мен сенсіз түзгеніміні. Яндырма ерегіміні, үзмелі өзегіміні, өзім гіне білім нешек, мен сенсіз түзгеніміні. Мен сенсіз түзгеніміні. Сағындырмада сені yoqqa, сен бит менікі түгел, білсе де түгел екенін, бары бір ярсы көңіл. Сағындырмада сені yoqqa, сен бит менікі түгел, білсе де түгел екенін, бары бір ярсы көңіл. Яндырма ереккейіні, үзмелі өзегіміні, өзім гіне білім нешек, мен сенсіз түзгеніміні. Яндырма ерегіміні, үзмелі өзегіміні, өзім гіне білім нешек, мен сенсіз түзгеніміні. Мен сенсіз түзгенімді, сенсіз түзгенімді. Яндырма ерегімді. Ұнаттым енді дегенде, келесіңде шығасың. Әйтек ешікім нәреділі қауыштыру шарасын. Ұнаттым енді дегенде, келесіңде шығасың. Әйтек ешікім нәреділі қауыштыру шарасын. Яндырма ереккейімді, үзмелі өзегімді, өзім гіне білім нешек, мен сенсіз түзгеніміні. Яндырма ерегімді, үзмелі өзегімді, өзім гіне білім нешек, мен сенсіз түзгеніміні. Яндырма, күйдірме, өзім гіне білім нешек, мен сенсіз түзгеніміні. Мен сенсіз түзгенімді, сенсіз түзгенімді. Яндырма ерегімді. Алена Франсуаза Саган әсәрләрен бик яратып укый. Кошакларында классик язучылардан да баш тартмый. Ә Нурзилә күбрәк чит телдә язылган китаплар укырга ярата. Чөнки бу телләр өйрәнер өчен бик шәп ысул. Мәсәлән, бу көннәрдә ул Азәрбайҗан телендә төрки халыкларының әдәбияты дигән китап укый башлаган. Ә Ралия китапларны мәктәп чорыннан ук укырга яратмаган. Мәктәптә китаплар укырга кушсалар, ул тиз генә аларның киноларын табып караган. Әйдәгез, үзләрен каршы алыйк. Биредә Бәллүр төркеме. Birden birler alıştırgısızlar, Hatır dizbesine tüzülgen.
Дилия Ахматшина хит парадыбызны дәвам итеп, чираттагы баскычта урнаша. Китапларга килгәндә иң яратканы ул танылган Канада язучысы Робин Шарма. Лидерлыкны үстерү буенча белгеч. Бүгенге көндә аның китаплары 15 телгә тәрҗемә ителгән, язучыбызга нибары 55 яшь. Дилия дә бу атнада уңышларга ирешә һәм безгә үзенең җырын тәкъдим итә.
TMTV телеканалы үзенең мөмкинчелекләрен көннән-көн киңәйтә бара. Әгәр сез тапшыруыбызны карамыйча калсагыз, TMTV телеканалының рәсми сайтына кереп, үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз. Һәм иң кайнар яңалыкларыбызны беренчеләр рәтендә булып социаль шелтәрләребездә күзәтергә мөмкин. Ә тапшыруыбызны Азалия Валиева елмай җыры белән дәвам итә. Шақлар була дөньяларда, бәхеткә тулы назлы көннәрдә, күңелне кырып йыртыр төннәрдә, күз яшы туктамаган мәлләрдә. Елмай миңа кара, дөньяма тур булма хара. Ауыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Гомер юлын узган чакта дустым, булсын таянырга якын кешең, мәңгелек йорт ишеген син ачарга. Ашыкма достым җирдән китәргә. Елмай миңа кара, дөньяма тур булма хара. Тормыш авыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Елмай миңа кара, дөньяма тур булма хара. Тормыш авыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Елмай миңа кара, дөньяма тур булма хара. Тормыш авыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Елмай миңа кара, дөньяма тур булма хара. Тормыш авыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Дүрт позиция артта калды. Алда бары бер җиңүче. Тапшыруыбызны искә алабыз һәм алтын баскыч иясенең исемен ачыклыйбыз. Барлы яңгыр ява, сагышларга сала, ялгызлыкта калган жанымны. Өзлә бәгыремне, телә йөрәгемне, югалтулар сөйгән ярымны. Җибәрмә мине, җибәрмә,
сәлемдәргә Син кирәген белгәннә Ярсу йөрәк безнең тәндә Шиксез куәт безнең жанда Тарих ага безнең канда Аттар алга, алга, алга Ярсу йөрәк безнең тәндә Шиксез куәт безнең жанда Тарих ага безнең канда Аттар алга, алга, алга Сөйдерәсең, көйдерәсең Сөйдерәсең, көйдерәсең Отан алып, суга салып Хисләремне сүндерәсең Китмә хыял, китмә, китмә Дağlarım Yazmışında Nega, nega Tabılmadı İlahım Yazdırmaşı Balalarına Мен кояш балкай синең күзләрдә Киләнием һәр чакта ясым Көннәрем юкты, төннәрем юкты Син яшәгәнгә Яндырма йөрәккә йөне Өзмәлә үзәгемне Үзем генә беләм ничек Мин синсез түзгәнемне Яндырма йөрәгемне Өзмәлә үзәгемне Үзем генә беләм ничек Мин синсез түзгәнемне Салуды дә йөрәгемне Күрешүмет өчен ки өзелгән Бердән берләр алыштыргысызлар Гафу ит, Аллам Гафу ит, Аллам Әтием Елмай, елмай миңа кара Дөньяма тур булма хара Тормыш авыр, авыр, авыр дисәләр дә Елама, берүк син елама Ел сайын түземсезлек белән көтеп алына торган мизгел. Ел сайын иң-иңнәрне билгели торган вакыйга. ТМТV премиясе. 27 март. Казан Экспо халыкара күргәзмә үзәге. Кабатланмас тамашаны күрми калма. Билетлар инде сатуда. Әйтші бәғірім неге Мұң соған айылмаясың Әлі бармы мұң зарларың Қозыға тошы көңліңні Әйтші бәғірім неге Мұң соғына қарашларың Әлі инде араларға Ятлар сөзі кірді ме Шымырт қара көзлерің Бек сағындым төзмәдім Бек азға ғына болса да
Күрешерге димләде Шымырт қара көзләрің Әллә инде сезмәдің Яғымлы қарашларыңны Йылдызларға теңләде Хаман истә әйтерсең кичә Очрашканда туган назлы хисләрем Гомер шулай икән сизелмичә үтеп китә Сине бер көн мин югалтсам Белмим җаным түзәрме Кара күзләрің Бик сағындым түзмәдім Бик азға ғына булса да Күрешерге димләдім Шымырт қара күзләрің Әллә инде сезмәдім Яғымлы қарашларыңны Йылдызларға теңләдім Күзләрің Бик сағындым түзмәдім Бик азға ғына булса да Күрешерге димләдім Шымырт қара күзләрің Әллә инде сезмәдім Яғымлы қарашларыңны Йылдызларға теңләдім Яғымлы қарашларыңны Йылдызларға Китап безне бала чактан зур тормышка озатып калучы, гомер буе хәтерне яңартып торучы иң якын дустыбыз. Китап канатлы ул. Китап үзенең канатына утыртып, сине 1000 елга артка илтеп ташлый. Яисә ул кешене 100 елга алга алып китергә мөмкин. Шуның белән топ-клип тапшыруы ахырына якынлашты. Бүгенгә мин, Ринат Ытый, сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока.